Birinci күннен үк мен Түркиянең электен келіп, урнашып, шунда балалар өстірген татарлар тұрмышына кірдім. Һәм бүгінгі күнде де мен Түркияны көз аллайым. Менә шушы Түркия татарлары көзлегеннән чыгып көз аллайым. Мәсәлән, бит инде Түркияга кем ял итәргә бара, алар диңгез күрәләр дигәндә, диңгез аша Түркияны беләләр. Кем Истанбулга бара, анда теге солтаннар тарихы, тегесе мондай тарих аша күз аллыйлар. Кем төрекләргә кияүгә чыга, ул аларның түрк традициялары белән яшиләр. Минем шулай килеп чыкты инде, мин Түркия татарлары аша Түркияны таныдым. Һәм бүгенге көндә дә алар күзлегеннән чыгып Түркия бия биремде хәтта. Яңа килгән татарларга әгәр дә бүгенге заман техникасы дип әйтелгән интернет, компьютер белән читтән торып эшли торган эшләре булса, алар инде теге җиңелрәк җайлашалар. Анда туризм өлкәсендә эш табу азмы күпме бар, мөмкинлек бар инде. Һәр уку йортында диярлек, ялгышмасам инде шундый әйбер бар, төрки телләрен өйрәнәләр. Һәм татар телен өйрәнәләр. Менә ул кафедраларда эшлиләр алар. Ягъни башка милләт балаларына безнең татар телен, безнең әдәбиятны, безнең теге байлыкны дигән, рухи байлыкны безнең шушыннан киткән, галим дәрәҗәсенә җитешкән шундый укытучылар, мугаллимнәр өйрәтәләр. Бу да бик сөендерә инде. Татарлар үзләренең татар икәнлекләрен, татар балалары, татар оныклары икәнлекләрен белеп яшиләр. Әмма ул авыллар инде бүгенге көндә теге 500 кеше яши торган зур авыллар түгел инде. Уртача 100 кеше дип, бәлки 100 йорт дип алырга мөмкин уртача. Аермалы буларак, мәсәлән, Бөгрдәлек зур авыл инде. Анда 100 генә түгел инде. Гөрсу авылы шактый нык күренә, чөнки анда эш бар. Башка төрек авылларына аерылып торган ягы, мәсәлән, архитектура дип әйтегәндә. Электен безнең бабайлар белгәннәр ничек итеп авыл салырга. Мәсәлән, төрек авылына барасың, анда теге бер авылның башына, икенче башына чыга алмаска мөмкин, чөнки йортлар булай-булай уралып бетәсе инде. Татар авылында ничек? Алар мәчет салганнар, мәдрәсә салганнар, мәчет янына инде һәм баштан ук теге авылларны кыра башлаганчы ук үзәген ясаганнар, авылның үзәге ясаганнар. Һәм безнең татарлар тигез җирне эзләгәннәр. Бездә бит инде Татарстанда тигезлек һәм алар да Төркиянең төрле җирләренә иткәннәр, тәкъдим иткәннәр урыннарны. Әмма мәсәлән, шул Кырык тарихын карасаң да бабайлар биләр инде, әмма кеше ул бит инде Төркиянең ички ягы, ташкы ягы түгел, һәм алар тигезлеккә урнашканнар. Бер яктан караганда алар шаганнар да инде татарларга да безнең теге дин бәлки, тәрбия, дини тәрбия, әхлак тәрбиясе ул яктан. Алар инде менә кунакчылык ягын тагында күбәйтсәк була безгә бәлки, алар мисалында. Бәлки теге бездә бераз улай бер онытыла кебек теге кардәшләр белән аралашу. Менә кардәшләр белән аралашу, туганнар белән аралашу дигән әйбер аларда бик көчле. Менә бу пандемия сәбәпле мин хәтта гаҗәпкә калам инде. Алар пандемия сәбәпле өйләргә бикләнделәр. Әмма аларда шул кадәр менә ураза бәйрәмнәре, гаит бәйрәмнәре, аның кадәр дуслар белән күрешү, кардәшләр белән күрешү көн дәвамында, мәсәлән, шул татар авылында да, авылда һәрберсе йөреп чыга, һәрбер йортка кирип бәйрәмләшү дигән әйбер бар. Миңа калса татар әдәбияты җитми. Әлбәттә, элеккеге төрк татарлары алар кириллны белмиләр, укымыйлар. Аларга латин графикасында кирәк. Алар инде хәтта койрбата татарча матбугат латин графикасына да игътибар бирсә иде дигән тилекләре бар аларның. Мәсәлән, шул сайтлар мәсәлән, әйме. Менә бүгенге килгән татарларга, мәсәлән, шул киленнәр, аларның да балалары бар бит, 10 ел мәсәлән яшиләр, 20 ел яши. Аларның балалары нинди телле булып үсәр? Алар төрек булып үсәрләрме, татар булып үсәрләр? Менә 100 ел элек килгән татарлар үзләренең балаларын татар итеп үстерә алганнар. Бары ничәнче буынга хәтле саклый алганнар. Менә яңа килгән киленнәр саклыймы? Менә аларга саклар өчен без әйтәбез инде, интернет хәзер теге татар телен онытып булмас, интернетта хәзер татарча күп дип әйме. Әмма татар әдәби теленә кагылышлы әдәбиятны эзли башласаң, шикле. Менә шуңа күрә аннары китапларны ташу авыр.
багажга күпме тутырга була. Менә мәсәлән, мин үткән 2 ел элек инде бер пакеттан артык татар журналларын, ниләрен, китапларын төяп алып киттем. Бу юлы да шулай алып китермен. Теге андагы киленнәрнең укыйсы килә татарча. Бәлки моның бер ниндидер юлын табып, шушы китапларны китерүне күбрәк. Ул бүгенге килгән татарларга кирәк анда миңа калса. Ничә гасырлар яшәгән әйбер, ул алай тиз генә бетми инде. Хәтта бик каты бетерергә бетәчәк дигән уй булса да, менә тырышсалар да, әйе. Ул бит 5 ел гына элек барлыкка килгән әйбер түгел, аның бит ничә гасырлык тарихы бар. Ул андый әйбер тиз генә бетми ул. Мәсәлән, шулык татарларны да бетми дигән нинди шундыйрак фикерләр, төшенкеле әйберләр сөйлиләр, әйме? Ул бетми ул. Татарлар бетми ул бер кайчанда. Әмма һәр татар үзенең татарлыгын саклауны теге ниндидер бер программасы булырга тиештер. Татарның башында да теге үзенең программасы да. Ниндидер дәүләт программалары, мәктәп программалары яки анда рәсми программалар гына түгел, кешенең теге татарларның үзләренең башында да мин үземнең ата-бабаларымнан килгән татарлыгымны балаларыма да тапшырырга тиеш дигән бер программа булырга тиештер. Менә шул.